Хөрмәтле иптәшләр, үзебезнең туры эфирда хезмәт Азване газетасы абунәчеләре арасында оештырылган лотерея уенын башлап җибәрәбез. Инде аның төп призы, бердән-бер призы Кызыл юл күмәк хуҗалыгы безгә биргән шушы язылу подписка вакытында ярдәм иткән бер баш бозау. Инде бу турыда күпләр хәбәрдар, газетабызда, сайтыбызда, Instagram битләрендә чыкты. Аның инде ничек уйналасы турында без алдан әйткән идек. Менә турыдан-туры эфирда шушы уенны үткәрәбез. Безнең белән бергә редакция хезмәткәрләре белән бергә катнаша Кызыл юлдан рәиснең урынбасары Салават Хайруллин. Салават, монда килеп бас инде син. Тәртибе шулай була. Безнең язылган аерым номерларны без хәзер шушында үтә күренмәле сала торган, лотерея уйната торган ящикка салабыз. Аны әйбәтләп әйләндерелгәннән соң шушыннан алабыз номерны алганнан соң инде шушы номерга кем язылган икәнен журналдан карыйбыз да, шул бәхетле кеше безнең әгәрдәген инде барлык куелган таләпләргә җавап бирә икән, 6 айга язылган булса, аның таләпләре бар. Шушы кеше бозау алу бәхетенә ия була. Хәзер әйдәгез, кызлар. Ашабыз, сылабыз. Шушында тагын бар. Әйдә, булгат. Кемгә ләгәр микән? Әйдә. Йөрә, аны тегендә салмар инде. Әйдә, чыкканнарын һәрән кызлар. Безнең барлыгы 163 кешедән үзләренең язылу турында квитанцияларын җибәрделәр. Күпләр шигырьләр язганнар иде. Инде аерым хезмәт турында әйтемнәр. Менә шушы 163 кешенең кайсысы бәхетле булыр микән? Кем Кызыл юл күмәк хуҗалыгыннан бозауга кем хуҗа булыр микән? Салават, Фернандеш, әйләндерегез. Әйдә, күбрәк итеп әйләндерегез. Әйләндермәделәр дияргә мөмкиннәр. Нишлибез? Алабызмы? Туктык тагын. 10 кул белән ал инде бер номерны. Кайсын? Номер ничә? Күрсәт. Номер 131. 131 номер безнең. 131. 131 номерны карыйбыз. Uzaqraq itib, təmli itib qarıyıq. 131 номер. Даминов Рафис. Даминов Рафис? Әйе. Кая нені берегіз әлі? Сертификатны? Безнең шушындай сертификат тапшырыла. Даминов Рафис. Кайдан? Даминов Рафис, ПКТ Балтаси, улица Ленина, 91 деген. Улица Ленина, 91. Или біз дұрыс айтамыз. Юк, Даминова Р. Даминова Р деп кенә келді бізге. Болды? Шушылар, алайса. Хезмәт газетасына язылыгыз һәр вакытта да, һәм инде безнең турыда сездә шушындый матур фикерләр генә булсын, киләчәктә дә бергә булыйк. Газета битләрендә, Instagram битләрендә, сайт битләрендә. Әйдә, сүзне сезгә бирәбез. Әйдәгез. Миндә кунакка килдем әле. Шикарбарак килерсә. Миндә сезгә кунакка килдем әле. Лотерея уйнатканыгызны карарга. Хезмәт газетасы районыбызның газетасы ул. Һәр кеше язылсын. Һәрбер яңалыклар хезмәт газетасы белеп була инде. Шулай ук Әзән газетасына да язылыгыз. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Бергә булыйк. Бергә булыйк.